Гасырлар дәвамында ир-егетләр белән хатын-кызлар арасында шундый бәхәс яшәп килә. Ягъни тормыш авырлыклары кем җилкәсенә күбрәк төшә. Әлбәттә инде хатын-кызлар үзләренекенә дип саныйлар. Ир-атлар да кимен куймый, хатын-кыз эше эшмени ул дип безнең эшләрне санга сукмыйча һәр даим үзләренең вазифаларын җитдирәк, мөһимрәк һәм дә авыррак дип саный. Бүген біз әлеге мәңгелек бәхәскә нокта куярга булдык һәм шул максаттан ягез әле кызлар конкурсын уздырабыз. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар, мәдәният дөньясында тапшыруның бүгенге чыгарылышында безнең кызларыбыз ирләр эшләрен эшләп караячаклар. Көрәш мәйданында кызларыбыз инде сынауга әзер, ә инде безнең янәшәдә утырган егетләр аларга бәя бирәчәк. Студиябызда исә безгә хезмәттәшебез Зәмирә ярдәм итәчәк. Зәмирә исәме, хәерле көн. Хәерле көн, Зәмирә. Сәлам, Искәндәр, сәлам, Гүзәл. Зәмирә кызларның кәефләре ничек, алар сынауга әзерме? Гүзәл кызларның кәефләре шәп, инде алар егетләрнең борыннарына борыш сибәбез дип, қолларына пышкы чүкешләрен тотып, сынау башланганын көтәләр. Инде бәйге булгач әлбәттә җан атарлар булырга тиеш. Безнең җан атарларыбыз бар. Һәрбер уенчының үз җан атары биредә. Хәерле көн, дуслар. Шулай итеп, бүгенге уенда катнашалар. Зөлфия Вәлиева, Зөләйлә триосы җырчысы, Люция Хамитова, Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының әйдәп баручы актрисасы, Ләйсән Рахимова, Шулык театр артисты. Тамашачыларга ул характерлы образлар аша таныш. Илсия Бәдретдинова, татар эстрадасында үз юнәлешен булдырган җырчы. Шәмсия Җиһангирова, танылган шагыйрә, популяр җырлар авторы. Димәк, сезне озакка сузып вакытны уздырмыйк, бәйгене башлыйк. Кызлар егетләрнең борынына борыш сибәргә вәгъдә бирсәләр дә, аның белән генә эш барып чыкмаячак. Чөнки егетләр кызларга 5тән алып 10га хәтле саннар язылган планшетлар ярдәмендә тавыш бирәчәкләр, бәя куячаклар. Инде шунысын да әйтеп үтәргә кирәктер. Һәр кыз үзе өчен шәхси зачетта көрәшәчәк. Ирләр хезмәтенә җиң сызганып тотынган кызларыбызга иренмичә шушы 10-ны күрсәтеп утырырбыз дип уйлыйбыз. Бирок маникюрларыгызны гына саклый күрегез. Фәнис, инде кызларның маникюрлары өчен борчылганы өчен рәхмәт. Иң беренче уен төре ул да булса ир-атларның яраткан уенчыклары белән бәйле. Хәер, замана хатын-кызлар өчен дә әлеге уенчык бик мөһим, аны без дә бик яратабыз. Ул да булса автомобильләр. Кызлар, хәзер экранга төрле марка автомобильләр чыгачак. Сез инде үзегезнең бөтен булган белемегезне эшкә җигеп, кулларыгызда язылган планшетларга экранга чыккан машиналарның, автомобильләрнең маркаларын теркәп барырга тиеш булачаксыз. Инде без сезнең дөрес язылган җавапларыгызны җыеп алып, инде жюри әгъзаларының кулына тапшырачакбыз. Конкурс туры бик җиңел, димәк, кызлар, башладык. Бик матур автомобиль. Менә икенчесе. Ай, матур. Елдіріп берге, мындай көпләрегіз рөлдә еріп тұрған қызлар. Қызлар маркасын білмәсәгіз, түсін болса да язып қойығыз. Мында енді әзгіне мында сізге біраз ғына шпаргалка да бар. Жан атарлар, бик тауышығыз меңа қадар ештілесіз. Жан ғына атып отырғыз, ярым бұқшқырып отырмағыз. Бик хәтәр автомобиль. Менде Казан урамнарында мындай автомобильләрне еш күрергә туры килә. Димәк, булды. Сезнең хәзер инде дөрес язылган җавапларыгызны җыеп алам. Әйтергә. Юк, шул менә безнең конкурс төре буенча инде бер генә тапкыр әйтеп чыгабыз. Шулай бер генә тапкыр була дип. Шәмсия ханым. Шулай итеп инде жюри әгъзаларына без бу биремнәрне илтеп тапшырабыз. Кызлар бер дә борчылмагыз, менә жюри әгъзаларына карап тордым. Алар да бик аптырашлы, сораулы күзләр белән экранга карап утырдылар. Миңа калса үзләре дә белмиләрдер әле. Шулай да менә замана хатын-кызларын автомобиль маркалары белән генә башларын бутап булмыйдыр. Бер хатын-кызда автомобиле кабынмагач, запчастлар кибетенә кергәндә сатучыдан сорый икән. Миңа шундый запчасть кирәк дип әйтә ди. Сатучы сорый: "Ә сезнең нинди маркасын?" дигәч, теге хатын узап торып: "Иномарка, әлбәттә", дип җавап бирде. Шулай булгачтан, кызлар, мин сезнең белемегездә бер дә шикләнмим. Шулай итеп, сезне без студиягә бирәбез. Гүзәл Искәндәр, сезгә.
Инде егетләргә сүз бирик, алар ничек уйлый икән, кызларның осталыгын ничек Әйдәгез, бәялиләр? егетләр, бәяләрне Язулар буенча, менә монда иң кызыгы Илсәнең бик тә өченче сорау бирде, кара машина дигән яңа исем. Нәкъ минем кебек Илсия Бәдретдиновага алкышлар. Һәм 10-нчы сан машинага ул мондый сорау җавап язган, миңа кирәк машина. Димәк, иң оригинал җавап. Оригинал җавап, юморлы җавап, шуңа күрә егетләр, 10 мин дә 10-ны куям. Сана, яз. Илсия Бәдретдиновага 50 очко. Шәмсия ханым бөтен машинаны да белә икән. Шуңа күрә без аңар егетләр ул 10 җаваптан 8 җавапка дөрес, почти дөрес. Белгәнен сез бит барысын да танымадыгыз, бәлки бу дөрес түгелдер. Ну дөрес, безнеке дөрес, барыбер дөрес. Шуңа күрә егетләр ничә? 10. Люциянең 10 җавабында берәү, икәү, өчәү, дүртәү, 5. Дөрес җавапмы? Ну, күбесе дөрес. Күбесе дөрес. Һәм инде бәяләр. Бәяләр егетләр. 9. Абау. Кем Саранландыра Уйгалиев, Саранланды, Фәнис Җиһаншахта, димәк, Люциянең 48. Һәм Ай, батырсыз. Зөлфиянең 10 җавабыннан өчәү, Субару. Ул ишесе дөресме соң? Егетләр, минем буенча шулай. 9. Артистлар бер-берсен Тагын монда 48. Дөрес булмаса да. Әзрәк шулай куйгыз бу цифрларны. Кызлар беренче берем өчен бердән начар түгел. Һәм Рахимова безнең Ләйсәннең башкалардан аермалы буларак машиналар үз телләрендә язылган. Латин хәрефләре белән. Шуның өчен 10-ны куям мин сиңа Ләйсән. Так, монда 49 Ләйсәнгә, 49 балл. Ләкин моның белән генә нәтиҗәләр ясау дөрес булмас иде. Чөнки беренче карашка бик ансат тоелган бирем кызларны гына түгел, егетләрнең үзләрен дә уңайсыз хәлгә калдырды. Кызларның автомобиль маркаларын белмәүләре гадәти күренеш. Оештыручылар нәкъ менә шул максаттан уенны катлауландырыр өчен Казан урамнарында сирәк очрый торган маркаларны сайлап алды. Баксаң, кызларның белемен бәяләп отыручы егетләр үзләре дә әллә ни алга китмәгән икән. Чөнки кызларга бәяләр куйганда алар үзләре көлке хәлгә калды. Ярый да Гүзәл белән Искәндәр кулында дөрес җаваплар бар. Нәкъ менә шуның ярдәмендә төгәл һәм гадел нәтиҗәләр ясалачак. Һәрбер дөрес җавап өчен уенчыларга тагын 1 очко өстәлә. Гүзәл Искәндәр сүз сезгә. Әлбәттә инде без бик җитди жюри әгъзалары, хөкемдәрләр егетләрнең оригинал җавапларына, оригинал бәяләренә үзебезнең төгәл бәяләмәне кушабыз. Ягъни, әйе, Люция Хамитова 2-не таныды, 48 очкосына 2 кушыла, 50 була. 50. Ләйсән Рәхимовага 5-не таныган, һәм без аның 49 очкосына кушабыз да 5-не, 54 очко. Афәрин. Илсия Бәдретдинованың кара машинаны гына тануы сәбәпле берне дә танымаган булып чыкты, һәм үзенә кирәклесен генә тануы. Аның 50 очкосы кала. Шәмсия Җиһангирова безнең иң акыллысы булып чыкты машиналар буенча. Креатив. Әйе, чөнки дөньяда да башкалардан узаграк яши бит инде. 56 машинаны таныган. Әйе, һәм Зөлфия Вәлиева эстрада йылдызы, бай кеше, Театр йылдызы. Театр йылдызы җитмәсәйме, бер генә машина таныган, 48 очкосына берәү кушыла да 49 очко. Кызлар инде шундый катлаулы конкурс түреннән соң бераз ял итеп алыйк. Чөнки ял итү ул ирләрнең яраткан шөгыле. Инде менә күреп торасыз кресло. Бу безнең инде без сезне бу креслога утыртып бераз җәзалап алырбыз. Кресло электрга тоташтырылмаган, бер нинди кадый торган энәләре дә юк. Гади генә ял итү конкурсы. Безнең яратлар ничек ял итәргә яраталар? Телевизор каршында креслога утырып, футбол яисә хоккей караячаклар. Бик гади генә бирем. Димәк, кызлар, сез инде берәм-берәм шушы креслога утырып, экранга берләшәк 1 минутлык видеоролик, ягъни я хоккей, я футбол караячаксыз, һәм аны хатын-кыз баларак түгел, инде
бик каты матчлар яратучы ират буларак караячаксыз. Инде сезнең реакциягызны, сезнең уен рәвешегезне безнең ир-егетләребез инде бирелеп китеп хоккей исә футбол карый башламасалар, экраннардан, мониторлардан алар сезгә бәя биреп утырачак. Егетләр, инде сез игътибарыгызны биредәге хоккей исә футбол матчына түгел, кызларның реакциясына юнәлтегез, кызлар исә сез инде матч карыйсыз. Конкурсны Илсия Бәдретдинова башлый. Бір яратмаған кіші болайын да шулай. Демәк, Илсия матч карарга әзер. Башладыкмы, Илсия? Мен біріншіден меңа обязательно ашарға бір керек. Мында. Рөлгә кіре алмайм мен. Ансыз. Икенчедән бек матур булмаса җәмәгать гафу итәрсез, мен Илфак кебек утырмыйм. Менә шулай. Өченчедән теге чынлап күрсәтергә аның шәйттер. Чынлап, әлбәттә. Сез аны кисеп калдырачаксыз телевидениедән. Юк. Без ничек бар шулай бирәчәк, без бердә борчылмагыз. Ничек бар, менә шулай уйнап күрсәтәчәк. Сән мине сезгә уңайлы булсын өчен мин микрофонны үзем тотам, кулларыгыз белән. Алайса мен теге пип дип үзем кычкырыйммы? Сез үзегез кычкырырсыз. Давай. Демәк, башладык. Игътибар. Сан пип. Әниса, бу өйдә миңа урын бармы, юкмы? Шулай ди үгел. Ну! Давай! Оп! Шулкымны инде берсе. Оп! Нинди бу җәүдә йөри белмәй торган кешене монда тыкканнар инде. Бу нәрсә бу? Бу нишли бу? Давай, оп! Оп! Давай! Yok önde bu, bulmadı bu. Bu kim bu? Kim bu? Rязанцев. Давай, hop! Hop! Yok, bulmadı. Bunlar işip çıkkanlar mısın? Nestesin bu? Gol, buldu bu. Молодцы, mine, yürür davay, yürür, davay, hop! Yürür davay. Aferin, alkışlar Jonathan Baton'dan. Indi oyun rəvişində Ilsiya özü də rolga kirib ketdi. Mənə qalsa, indi şirataq oyunçumuz bizning Laysan Rahimova. Demək Laysan? Bilmeyeyim. Mında gümümen iratlarını көрсәтергә кирәк. Әлбәттә, ират үз җиреңнеме? Мөһим түгел. Демәк, башладык. Ой. Нишлимсең? Хәзер. Кайсысы безнеке түгел? Яшеле безнеке. Так. İrat. Aferin. Laysan, sizning o'zingizning xokkey matchlarini borganingiz bormi? Yo'q. Sizga boriga kengash aytaman. Rahmat. Aferin, alkışlar. Endi bizning matchlar hali davom etadi. Shulay turib o'yinni bizning qori Shamsiya xonim Jahongirova. Boshladik. Munda har kim o'zining iri obrazында bari bir narsa gina bo'lsa da, mening endi irim o'lganga 8 yil, ammo obrazi hamon ko'z oldimda turadi, televizor oldimda. Shuni o'ynab qararman. Qarshıq, Cheykert. Niye oynar tugal? Nindi kümüşükla, nindi malay. Munda futbol var, tukta. Eyde. Aşatmadı ben lakatının. Sağır әлі sinanıp, eyde. Şul bir top katı vermişsin, ha? Şeyini niye oynar kırtmadın? Salkın. Gol! Biznikiler tugal tukta.
Сен неге біздікілер түгіліші қышқырасың біздікілер түгіл? Давай! Әйде! Орал сен анашамаған бек ұрыс кібік деймін, Әйде, давай! Aferin. Alkışlar seninle Jihan Girmağa. Demek maçı qarau barışında indi köpәріз көредір. Хоккей қарау есе футбол қарауына түгіл. Әлі нәрседе болса, ашау нәрседе болса, ішу, әлі ол ең төп атрибутларының бірсі аңлауымша. Шылай тұрып, енді қазір біз ойынымызда давам етеміз. Ширата Зульфия Валиева. Менің ерім футбол, хоккейлар қарамы, мен қарым өзім. Мен яратам. Микрофон біле Яратам. шит керек басып тұрым, шынки шынлап тұрып, жанатар кіші янында басып тұрып қорқыны шырақтауыл. Шылай тұрып, башладық. Гол! Наши забили гол! Молодцы, Навик, молодцы. О, Зинатула был! Зинатула молодец! Молодец. Иди. О! Егитлер, молодцы! Акбарс, чемпион! Көрінбішейінді бұл біздің шыраттағы алтын медаль алу матчының Менің үйде бар біздің Татарстанның байрағы. Міне шул шақта біздіңкілер жеңгенде мен балконын ашып, байрақны созып, бүтін дворға қышқырам. Біздің дворда шындай жанатушылар бек көп. Неше кетіп қышқырасызсың сіз? Ишіттігіз ме, наши победили деп қышқырам. Байрақ біліне шығарып. Міне сізге бұл байрақ дейді, бұтырғызақты басып қышқырсам. Афарин. Енді ойынымызына давам етеміз. Біздің Ширатта Люция Хамитова. Люция ханым, сіз хоккей яратасыз ма, футбол яратасыз ма? Жоқ, мен ikisini de yaratmayым. Başladık. Siz yarat. Siz yıklağanlara da gol kırttılar. Yigitler, bular sizni o'zdiralar mı qalsa siz bunday emotsional ravishda matchlarni qaramysizlar. Shulay da aydagiz bayalaringizni kutamiz. Siz o'zingizni tanidingizmi? Leysanga qarab o'tirib, шын жанатар иратларының неше кетіп футбол, хоккей қарағанын аңларға була, бик дұрыс образ берді ол. Ondan соң енді тағы бір оңа қапма қаршы жанатар ол Люция ханым, ол өзінше бик та қызық болды. Ондайлар да бар, менің де көрген бар андай кішілерін. Міне мен ең дұрыс итіп бізні көрсетіп берген ханымдар міне алар деп атар еді менде. Шәмсия апаға енді оңа ең зор балына қоярға бола шуның үшін генә болса да, чөнки аның күптәннән тәҗрибәсе юк иратлар белән бергә футбол яки хоккей карарга. Шулайдан онытмаган. Менә минем фикерләр шундый. Uzun сүзнең кыскасы, егетләр хәзер саннарны алабыз. Әйдәгез. İskender yazar. Bu kimge bu? Барысына да. Барысына да bir тавыш. Барысына да bir юлама. Demek her kızның 50 açko. Hey kızlar! Siz matör kızlar!
Чиратагы конкурс түрі белән таныштырганчы кызлар искә төшереп тегәл. Без бит инде хатын кызлар түземсез зат. Безгә инде секунды белән, минуты белән хәзер үк кирәк. Әйтик, менә өйдә бер урындыкның аягы гел сиркенеп тора инде. Атна буена, ай буена сез инде хәләл чифеткә инде әйтеп торасың, ярар ди. Инде түземлек беткәннән соң без нишлибез? Кулга шушы урындыкның аягын алабыз, кулга тотабыз боргыч, отвертка бит инде, һәм үзебез шуны эшләп куярга керешәбез бит инде. Шулай итеп әйдәгез әле кызлар, сөйклегез кайтуына сюрприз ясап куйгыз. Менә сезгә шушындай такта кисәге, боргычлар һәм әлбәттә менә шушындай боргыч. Кызлар, менә күреп торасыз, такталарның шома, иң шома ягын аласыз да. Менә шушы иң шома ягына инде сез шөрөпләрне барып кертергә тиеш буласыз. Мин 3 дип әйтү белән башлыйм. 1, 2, 3. Кызлар, барып кертәбез, барып. Фәни җиһан шан сүзләр искә төште. Маникюрларыгызны бер үк саклагыз. Аннан бигрәк бармакларыгызны саклагыз. Килеп чыгамы? Кыш җитми. Угышлар сезгә. Ай-ай, Шәмсия ханым. Афәрин. Ләйсән ничек? Пип. Biraz тырышсагыз була Ләйсән. Кулымны крем белән сылаганым шуа. Кызлар һәрберсе шәхси зачетта сынашсалар да, алар арасындагы дуслыкка, ярдәмчелеккә гаҗәпләнерлек. Берәрсе эшен алданрак тамамласа, ул тизрәк арттарак калган уенчыга ярдәмгә ашыга. Бигрәк тә җитезләр арасында Зөлфия Вәлиева һәм Шәмсия Җиһангирова. Зөлфия, сез көндәшегезгә ярдәм итәсез. Аны ашкасы сезнекенә карана булай да күбрәк. Фәнистән инде фикер бар бугай, Фәнис. Менә кызлар аңласыннар инде ни өчен атналар буе без бормыйча сузып җиргәнне. Кызлар, инде менә хәзер сез инде бу бирем белән бик яхшы гына кайберләрегез үтә дә яхшы башкарып чыкты. Кызлар бит инде хатын-кыз башласа бит инде я кыйгаеп китәне Ләйсән Рәхимованыкы кебегрәк иттереп. Я үтеп чыга да Шәмсия ханымныкы күк бөтенләй тишеп чыга бит индеме? Сөекле җәмәгать кайтып кәч моның белән мактанып булмый бит инде. Сез хәзер кире бу урындыкны үз хәленә кайтарга тиеш буласыз. Ягъни шөрөпне сүтеп алырга. Ләкин кызлар, без хәзер шушы агачларны, такталарны бутыйбыз. Җайлырак булсын өчен урыннарыбызны алмашабыз. Димәк, әйдәгез, арттагы кызлар алгара килә, алдагылар артка күчә. Юк, таякларыгызны калдырыгыз. Әйе, менә шулай итеп. Әйдәгез, бастыгыз, урыннарыгызны буталышып басыгыз. Бер нинди. 1, 2, 3, башладык. Кем тизрәк, монда инде сыйфатка түгел. Кызлар сөйләшми, тиз. Беренче Зөлфия Вәлиева. Әйдәгез. İkinci İlsiya Bedrettinova. Üçüncü Lütfiye Hamitova. Demek bizim ayolsuz kurash Şəmsiyə Җиһангирова һәм Ләйсән Рәхимова арасында бара. Кайсысы җиңеп чыгар икән? Шәмсия ханым бурып кертүгә караганда чыгару уңайсыз бугай. Рәхәт. Я кайсы? Шәмсия ханым, Ләйсән Рәхимова. Опа! Ура бildiriyor. Kılıçlar Kızlar, ayda orunlarımızga kirip bastık. Demek, yigitler, Sizni sizga beramiz, bizning qizlar menga qolsa berilgan birimni bek yaxshi boshqarib chiqdilar. Bik yaxshi deb aytar edik biz. Biz boshda un qo'yarmiz deb o'tirgan kishilar biz oxirgaroq qola boshlagach, endi ortdagi kishilar biz olg'a chiqa boshlagan jamoat. Biz sizga soqlandik, durustini aytganda. Chunki bunda sizning manikyurlaringizning tugul butun plastika, ul yuzlaringizni ko'rsangiz siz. Kimdir üstel tireli eğlenip kirte, kimdir üstel üstüne minib o'tirib kirte. Şuna göre men qizlar shin ko'ngildan jallamishi borig'izga da unni qo'yam. Men shul fikrlarga qo'shilam. Mana
Şəmsiyə apanın təcrübəsi görünə mənə, turmuş təcrübəsi kübrək. Ondan soң Leysen Рахимовадан mənə мен onun futbol, хоккей қарап отырғандағы эмоцияларынан шығып, мәйтем шырыпны бірінші кіртір деп ойлағаным, әмма ләкин менә ул біраз қуалыша түсті. Егетлер, әйдәгез сүздән эшкә күшик. Һәм бәялик. Димәк, әйдәгез менә монда исемлек буенча киттек. Люция Хамитовага. 10. 9. 9, әйе. Монда 49. 9. 48 Лейсан Рахимовага. Илсия Бадретдинова. 10. 49 Илсия Бадретдиновага. Шамсия Жихангирова. Шамсия Жихангировага 50. Зульфия Валиеваны ничек? Тагын 50. Kızlar! Siz matır kızlar! Инде без конкурсыбызны дәвам итәбез. Биремнәр безнең авырайганнан авыраялар. Ләкин менә әлеге тапшыруны әзерләгәндә без иҗат төркеме белән кызларга биремнәр әзерлибез. Һәм әлбәттә бит инде без йортта ир-атлар башкара торган мәшәкатьләрне сезгә әзерләргә тиешбез. Уйлыйбыз, мәшәкатьләр аз. Biz әйтәбез, хатын-кыз ашарга пешергәндә ир-ат нишли? Телевизор карый. Хатын-кыз кыр юганда ир-ат нишли? Газета укый. Хатын-кыз идән юганда ир-ат нишли? Ятып тора. Һәм шундыйрак мәшәкатьләр. Я инде әлбәттә егетләр әйтерләр инде. Без инде сантехниканы килибез, һәм тагын кадак кагабыз, һәм тагын кадак кагабыз. Һәм бетте. Менә шулай. Без инде алардан башка яши алмыйбыз. Шулай да алардан башка без кайбер мәшәкатьләрне башкарып чыга алабыз. Һәм чираттагы мәшәкать ул да булса менә күреп торасыз. Сез әле генә кадак барып керткән такталарны сез инде менә шушы нәфис кулларыгыз белән шушы пычкыларны алып, икегә кисеп айырга тиеш булачаксыз. Кызларның башларына шундый сорау үтте, кире ялга тагына күрмәгез дип. Кызлар кире ялгамабыз, кисәбез генә. Менә сезгә өстәлләр, менә сезгә материаллар һәм кораллар. Үзегезнең урыннарыгызга рәхим итегез. Илсия, урынына куегыз. Бик куркыныч күренәсез. 1, 2, 3, башладык. Беренче карап торышка гына бик җиңел кебек ул, ләкин башка башта шул бире кермичә җавалы, инде кергәч шул башка шумый башлый. Ничек уңышлар Лейсен? Әйбәт. Дип уйлыйм үзем. Зөлфия, ничек уңышлар? Әйбәт. Минем әтием плотник бит, менә әтинең йөзенә кызыллык китермәскә иде дип барып торса. Люция, ничек уңышларыгыз? Хәлләр ничек? Бик авыр. Ну, тырышам. Әле үз гомерегездә пышкы тотып караганыгыз бармы? Булай кискәнем юк иде. Беренче шулай әйтәләр бит. Гомер буена, гасыр буена, яшә гасыр буена өйрәндиләр. Илсия, ничек? Замира ошып китереп бирмә. Менә шулай хәзер пышкы белән үзем эләгергә мөмкин. Шуңа мин инде усал Илсия янына, Шәмсия ханым янына барыйм әле. Шәмсия ханым, ничек уңышлар? Әйбәт. Ирләр өчен нитәм, ир булу авыр дип әйтмәсләр микән моннан? Ай-ай. Кызлар, сезне бу минутларда берәр балта остасы карап торса, яңа эшләү ысулларын өйрәнәчәк. Карагыз әле, ничек ит, менә Зөлфия Вәлиева ничек иттереп, салмак иттереп. Kızlar, böyle Kamal Tiyatr artist kızları takta kise bilmirlər. Әмин Шәмсия Жихангирова өчен
бик нык горурланып утырам, чөнки ул минем каләмдәшем, язучы. Мин Шәмсия ханым булдыра. Безнең язучы халкы булдыра. Үзең ничек уйлыйсың, менә монысында нишләр идең? Мин бұл алтастасы бұлдырыр едім. Олда мені шой деп ертелер. Шынлап әйтәсеңме? Сен ничек уйлыйсың? Гүзәл Искәндәр, инде менә сез гап кырган арада Люция Хамитова ниһаят бу тактаны икегә бүлеп чыкты. Инде бәяләрне жюри әгъзалары миңа калса дөрес бәяләр дип уйлыйм. Инде дөрес атыргачтан безнең Мин хәтта эшкә бүлдем менә. Эшкә бүлде. Оештыручыларга рәхмәт әйтәсем килә. Ниһаять менә чын ирләр эше чыга башлады. Аты анда нәрсәдер телевизор караган. Менә бит, менә. Рәхмәт. Менә бу ичмасам ирләр өчен. Мин инде кызлар ярышканда егетләрендә күзәтәм. Кызлар өчен җан атып утыручы, бүтән күңелен биреп, шунда хәзер талпынып очып китәрдәй булып, Айрат Хамитов утыра. Чынлап та гүзәл әйткәннәргә кушылып, безнең моннан сикереп төшеп, такта башыңына булса да пышкыны ничек тотарга икәнлеген өйрәтеп торасы килә башлады. Инде иң беренчеләрдән булып, шушы эшне җиренә җиткезеп башкарып чыккан Шәмсия ханым, сезгә безнең алкышлар. Һәм билгеләр, ничек күтәрәбез? Унлы сезгә. Алик Казымҗанга сүз бирәсем килә, чөнки ул нишләптер эндәшмичә утыра. Фәнис Җиһан шахта микрофонны аңа бирми. Ул кулын сузып караса да, биреп кара әле, бәлки Хәзер әйтүсе бардыр. Зөлфиягә генә әйтеп китим дә инде. Шушы бер тактадан 3 такта ясаган өчен аңа да мин унлы куясым килә һәм әлбәттә инде ул икенче булып пышкы белән шушы эшен бетерде. Рәхмәт Зөлфия. Benim deşmeğim oturumның сәбәбе, чөнки йорт эшләренә мин һәр вакытта да әзрәк салкынрак игътибар итәм. Шуңа күрә булар миннән дә уздыралар икән дигән уй белән утырам. Чөнки менә Шәмсия апаны безнең дә урында хәзер ярты ел ята төзәлмәгән Шәмсия апаны чакырырмын. Исән-сау булсак, миңа булышыр һәм мин шуңарга күрә бөтенесенә дә бүген гел унны гына биреп утырачакмын, чөнки мин аларга бүген сокланып утырам. Рәхмәт сезгә. Илсия Бәдретдиновага бәя куеп алыйк әле егетләр. 48 очко Илсиягә. Ләйсән Рәхимовага ничек бәяләр? Ләйсән Рәхимова эмоциональ. Нинди пластика, нинди грация. О, монда булды. Так, 7, 9, 9, 10. Люция Хамитова безнең тактаны иң соңгы булып җиңеп чыкты. 8, 9, 10, 10. Егетләр уенчы кызларга карата бәяләрен саннар белән генә чикләмәсләр иде күрәсең. Чөнки Айрат Хамитов үзенең кызларга булган югары бәясен башкачарак белдерде. Ул аларны үбеп чыкты. Кызганыч моны саннарда чагылдырып булмый. Кызларның очколары тагы да бермә-бер артыр иде. Кызлар чираттагы берем ул ир-егетләрнең көн сайын, я булмаса көн сайын булмаса да көн аралаш булса да башкара торган вазифаларның берсе. Әйткәнемчә, без бит инде биремнәрне адым сайын катлауландыра барабыз һәм чираттагы берем өчен мин студиягә егетләрне чакырам. Рәхим итегез кызлар янына. Бу биремдә сез кызларга ярдәм итәргә тиеш буласыз. Иң башлап без сезне чишендерәбез, ягъни галстукларыгызны сала башлагыз. Җәмәгать, безнең монда кайбер техник сәбәпләр аркасында миңа калса Фәнис Җиһаншаны Искәндәр Сиражига алыштырасы туры килер. Чөнки әлеге биремне безнең кызлар аңлап алдылар. Безгә галстук бәйләргә туры киләчәк. Фәнис Җиһаншаның галстугы инде күрүегезчә, ул әзер. Моны инде бәйләп торасы юк. Моны сүтеп тә булмый, бәйләп тә булмый. Монда инде шуңа күрә Искәндәр Сиражины студиягә чакырабыз. Без сезне янә Искәндәр урынына булам. Сез Искәндәр урынына буласыз. Димәк, инде һәр кем үз өстәленә бара инде. Илсия Бәдретдинованың өстәленә барып басты Искәндәр Сиражи, куркып та куйды. Галстук бик куркыныч эш бит инде. Әйдәгез кызлар. 1, 2, 3 башладык. Егетләр, сез реквизит урынында гына кулларыгызны бик эшкә җикмәгез, ярыймы? Искәндәр, күрүмчә сез Юк, монда буып үтелергән матошалар кебегрәк тыела башладым инде. Күрә әзрәк шүрләүдән генә диюе.
Гадәттәгечә инде традициягә әйләнеп бара. Шәмсия Җиһангирова бу эш белән беренче булып башкарып чыкты. Икенчебезнең Зөлфия Вәлиева оригинал. Өченчебезнең Ләйсән Рәхимова. Менә бу бәйләү ниндидер дип атала? Менә Айрат әйтте бит французча. Френч галстук. Бу френч галстук. Бу Ләйсән Рәхимовадан галстукны яңа төр бәйләү ысулы. Бу конкурста кем катнашасың? Али Фазылҗанмы, Лүсия Хәмитовамы? İkimiz de. Мен аңлайм инде, сез коллегалар бер-берегезгә гел ярдәм итәсез. Biz kurstaşlar даже. Сез бу Китегез, камераны сөндерегез. Илфак күрә, хатын күрә, Илфак күрә. Кая тиге тишеге? Теге тишеген торт. Biz самый модныйны эшләдек. Самый модный безнеке. Модный, пис. Безнеке. Хәзер соңгы мода шулай. Беренче карашка җиңел бирем булса да, кызларның күбесе галстук бәйли белми булып чыкты. Зөлфия Вәлиева гомумән галстук тотып та карамаган дигән нәтиҗә ясарга була. Чөнки жюридә җитди генә кыяфәттә утырган Рауил Галиевтан ул Леопольд мәчесе ясап куйды. Афәрин, югалып калмаган бит. Димәк инде нәтиҗәләр бирү вакыт җитте. Нәтиҗә бирүче егетләребез биредә булу сәбәпле төп нәтиҗәләрне Фәни Җиһанша белән Гүзәл Сәгыйтова ясый. Ир-егетләребез барысы да көрәш мәйданында, шуңа күрә барлык ир-атлар исеменнән, барлык хөкемдарларыбыз исеменнән сүзсезгә йолдызлы мизгелегез җитте. Гүзәл, мин моны йолдызлы мизгел дип атасам, үзем дә сөенер идем. Әлбәттә, инде шушындый матур иттереп бәйләгән галстукларга, шушындый нәфис куллар тарафыннан тудырылган әлеге фантазияга миңа калса бәя бирү бик авыр булыр. Һәм миңа калса монда ярышның нәкъ кискен өлеше килеп җитте дим. Шуңа күрә бәяләр төрле булачак. Искәндәрнең күрәсе килгән 5ле саныннан алып, хөрмәтле тамашачылар, әзер булыгыз, 10лы санына хәтле күрергә. Шулай итеп киттек. Безнең беренче Зөлфия Вәлиева. Бу мультфильм герое. Шулай бит. Рауль үзе дә мультфильм геройларына ашап китте, һәм Зөлфиянең әлеге бәйләгән галстугына шушындый эзләп тапкан фантазиясе өчен мин чын күңелдән 10лы бәясе куям. Шулай итеп, безнең икенче катнашучыбыз ул Шәмсия Җиһангирова. Шәмсия Җиһангированың әлеге милли нәкышләр белән татарча өчен милли галстук бәйли алуына һәм әлбәттә инде үзен шулай галстук янында бизәп тору өчен мин аңа да 10лы билгесе куям. Инде бу урында утырган шәхесебез миңа берәр нәрсә җибәрүе бар, чөнки аның галстугы миңа калса Бик ошап җитмәде инде безгә. Шулай инде, бик ошап җитмәде, ләкин миңа Илсәр Бәдретдинованың ничек бәйләүе ошады. Шуңа күрә миңа 10лы куям. Безнең Ләйсән Рәхимованың яңа консулыш космик галстугы өчен, әлбәттә, киләчәктә ул модага керәчәк. Һичшиксез бүгенге тапшырудан соң, шуңа күрә мода белән атлаган өчен мин аңа 10лы билгесе куям. Фәрит Рәфкатович. Люция шундый матур галстук бәйләде. Әлбәттә, Алик Фазылҗановка бәйләде. Әгәр дә миңа бәйләгән булса, мин 20лы куяр идем. Шуңа күрә монда 10лы гына бар. Фәрит Рәфкатович, мин улына куям. Беренче урында һәр вакыттагыча кызыкта түгел, игълан итүдә. Шәмсия Җиһангирова. Без аны кызык итеп игълан иттек. Шәмсия Җиһангирова! Икенче урында Зөлфия Вәлиева. Менә бит. 209 балл. Иң ахырдан башлап җибәргән иде Алла бирсә безнең Зөлфия Вәлиева иң беренче урынга чыгуы да бар. Шәмсия Җиһангированы да узыр әле бит. Инде 3нче урынны 2 кеше бүлешә, ул Илсия Бәдретдинова һәм Ләйсән Рәхимова. Менә Фәни, сезнең тырышуыгызга карамастан, Лүсия Хәмитова кызганычка каршы 4нче урында бара. 205 балл. Ләйсән Рәхимова белән Илсия Бәдретдинованы куып җитәр өчен бары тик 2 балл җыясы калды. Тырышырга кирәк. Афәрин. Kızlar!
Хамитовага әлеге 2 балны жию өчен менә дигән мөмкинлек бар, чөнки алда чираттагы бирем. Кызлар, сез шулай дип матур итеп, хәләл җефетләрегезгә галстуклар тагып эшкә озатасыз. Кичке сәгать 7дә тәмләш пешереп көтеп торасыз. 7 тула, ул юк. 8 тулды, ул юк. 9 тулды, ул юк. Һәм иртәнге 5тә салмыш кына, чайкалып кына кайтып керә. Димәк, менә шушындый авыр ситуацияларда ир-атлар ничек итеп акланалар икән? Сез хәзер ир-ат роленә кереп, акланырга тиеш булачаксыз. Иң башлап мин Ләйсән Рәхимова янына киләм. Ләйсән, иртәнге сәгать 5 сезнең җәмәгатегез кайтып керә. Әле ул бераз салмыш кына түгел, өстәвенә ак якасына кызыл иннек буялган, өстәвенә үзенә бик арзанлы хушбуй исе килә. Бу инде сез буласыз инде. Ир-ат бит инде. Сез шулай кайтып керәсез. Мин шул усал хатын сезне кулга уклау тотып каршы алам. Кая йөрдең? Сәгатең ничә икәнен беләсеңме? Син кичкен сәгать 7дә кайтырга тиешең. Аш су пешереп көтеп торып, кая йөрдең? Кагласы булма миңа. Синнән арзанлы хушбуй исе килә. Ama buldu. Uşandı. Nega kalsa yigitler әлеге ысулны үзләренең күңел дәфтәрләренә салып куйырлар. Күрәсезме? Нәтиҗәсе бар. Күңел тиз арада эриде. Илсия, менә сез ир-ат басып торасыз урамда, күреп торасыз, тукталышта хушта яздырылык сылу бер кыз тора. Күңел бит инде мажаралар эзли, танышасы килә. Мин ул хуштан яздырылык сылу кыз ул мин инде. Ягъни мәсәлән, сез хәзер танышырга тиеш буласыз. Россия Федерациясы статистикасы буенча бүгенге көндә бер иргә 3 хатын туры килә. Синең хәзерге вакытта прекрасный шансың бар. Аңламадым, сез нәрсә хакында? Мен бүтән кешегә дә булай тәкъдим ясамыйм, туташ. Менә 15 минут вакыт яхшылап уйлап карагыз да, юк икән китәм мин. Мондай коркыныч статистика фактларны ишеткәч, миңа калса, ничек инде мин мондый шансны кулданышкандырым. Хәер, егетләр, ничек уйларлар бит. Рәхмәт, Илсия. Ләтия ханым, әйтик, сез ир-ат, мин сезнең хәләл җефетегез, хатыныгыз, без сезнең белән кибетләрдә йөрибез. Һәм мин хушны алырлык, шундый да матур, шундый да затлы һәм шундый да кыйммәт тун күреп алам. Аласы килә бит инде минутны. Сез инде минем ирем буларак, җәмәгатем буларак, кесәгезгә кулыгызны тыгып капшап аласыз да инде, тизрәк бу бүлектән апшып китү ягын карыйсыз. Мин әйтәм, һәм мин ул туналарга теләгән хатыныгыз булам. Матурым, миңа ул шундый иши, ул шундый затлы, ул менә бүтән андый тун берәүдә дә юк. Менә бәясе дә арзан гына. Миңа ул шул кадәр килешә. Алыйк инде. Бәгыр кисәгем алам. Синең өчен бөтен нәрсә алам. Рәхмәт. Ай-ай. Бөтен ир-атлар да шулай булса, миңа калса безнең бөтен ханымнар да затлы туннардан гына йөрерләр. Рәхмәт Ләтия. Инде мин ир-аттагы шундый катлаулы хәл белән, вакыйга белән Зөлфия Вәлиева янына киләм. Әйтик, сез минем җәмәгатем, ирем кич кайттыгыз, мин инде өстәл әзерләп йөрим, сез ваннага кулыгызны юала кирип китәсез, һәм шул вакытта холодильник өстенә куеп киткән кисә телефоныгызга сезнең SMS хәбәр килеп төшә. Матурым, мин сине шундый сагындым, бүген киләсеңме? Дип язылган. Мин бит инде сезнең хатыныгыз, сез бит инде ваннадан чыгуга, кулымда телефон, кисә телефоны. Һәм, ягъни мәсәлән инде күз алдына китерәсез инде бомба шартлый хәзер. Бу нәрсә бу? Кем сине ярата инде шул кадәр? Кем янына очрашуга барырга җыйнасың инде? Жаным, bu telefon benimki misin? Qarayga. Мен бүләк иткәнем туган көнеңә. Дә? Ничек икән? Нәрсәсең бу? Син акыллы бит җаным, үзең уйлап таба әле берәр нәрсә. Яратам бит. Синнән дә яхшы кеше юк. Синнән дә матур асыл хатын юк. Пожалуйста, җаным. Уйлайм. Берәрсе ялгыш җибәргәндер инде. Җандым.
Җәмәгать, менә игътибар иткәнегез бардыр. Иртәнге якта бер җидләр тирәсендә тәрәзәгездән ишек алдына карасагыз, подъезддан ир-атлар чыгалар. Бер кулларында портфель, икенче кулларында нәрсә дип уйлыйсыз? Чүп чиләгеннән алган пакет. Һәм гадәттә күп кенә ир-атлар бу пакетны күтәреп чыгарга нишендер кимсенәләр. Шулай бит инде. Менә сез шундый ир-атларның берсе инде. Теге пакетны күтәреп чыгарга кимсенәсез. Бихәтәр җыйнасыз хушбуйларыгызны сиптегез, портфелегезне тоттыгыз, чыгып барасыз. Һәм мин матурым, чүп чиләген оныттың бит. Мөмкинме мин аны кич чыгарырмын? Юк, мөмкин түгел. Мин кичке ашны әзерләгәндә бәрәген кабыгын салырга урын юк. Син аны шулай да тагын бер мәртәбә карап чыга, әле берәр алтын йөзегең мазар төшмәдеме икән ул шуп савытына? Юк, мин аңламыйм. Менә мин аны үзем күтәреп чыгып китәр идем дә. Мин 2 бала тотыйм, аларның портфельләрен күтәримме? Ул мусор чиләккәсен сасып утырачак. Бәлкем безгә берәр ир-ат кунакка килер әле. Ярар, аңа кушармын. Карап тордым да, мондагы хатын-кызларның ир-ат булмавы хәерле икән. Ник? Нигә алай дисең? Югыйсә үз хатыннарын алдап безнекеләрне аздырып бетерерләр иде булар тәмам. Әлбәттә инде егетләр сезгә хәзер нәрсәдер әйтү бик авырдыр, шулай бит. Аптырап та калгансыздыр. Инде менә мондый вазгыятьтә калсагыз, ничек хатынларны алдарга беләсез? Ойым нәрсә сөйлим мин? Миңа бигрәк ошадылар. Сүздә юк. Менә Люциянең җавабыннан соң хатынга тон алып биргән шикелле булып утырдым уже үзем. Бик батыр. Илсиярның инде бик шундый статный, тәкәбер мужик булганы бик ошады. Шулай әйтергә кирәк хәзер һәр вакытта. Бик еш танышалар шикелле Илсия Бәдретдинова белән. Гомумән барысы да айрым-айрым әйтә торган түгел, бөтенесенең үз бер-берсенә ошамаган. Шуңа күрә минем үземнең сүзем, җегетләр, сез нишләрсез? Мин уннан да кимне куймыйм бер сеңәрдә. Бөтенесе дә. Мин шул фикерне хуплыйм. Әлеге фикерем бөтенесенә унар бал. Безнең инде монда җиңүче алдан ук күренде. Бу ярышларның җиңүчесе беренчедән үк Шәмсия Җиһангирова барды. Шәмсия Җиһангировага алкышлар. Икенче урында 259 очко белән 7 очкога калышып барды Зөлфия Вәлиева. Аннан 2 очкога калышып безнең Илсия Бәдретдинова белән Рәйсән Рәхимова бардылар. 257 очко белән 3нче урын. Люция Хамитова белгәнегезчә 4нче урында, әмма арттан беренче дип тә карарга була. Аның 255 очкосы бар. Бу көннәрдә безнең хезмәттәшебез, җиңүчебез Шәмсия Җиһангирова үзенең олы юбилеен каршы алды. Һәм инде без чын күңелдән барлык телевидение исеменнән, барлык безнең катнашучыларыбыз, хөкемдарларыбыз исеменнән аны ихлас күңелдән котлыйбыз. Әлбәттә инде бу теләкләргә тамашачылар да кушыладыр. Хөрмәтле Шәмсия ханым, без сезгә иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Бәхетле булыгыз. Балаларыгызның,ыныкларыгызның игелеген күреп яшәргә насыйп булсын. Әлбәттә инде иҗади җиңүләр ташлавасын сездер. Хөрмәтле кызларыбыз, сез бүген үзегезне чын егетләрчә тотып, үзегезнең бөтен булган осталыгыгызны күрсәтеп, һәм әле сез нәфис хатын-кыз гына түгел, вакыт-вакыт көчле дә, булган да, уңган да, җитез дә була белүегезне исбатлап күрсәттегез. Уңышлар сезгә киләчәктә дә. Мин бары тик сезгә уңышлар теләп сезнең белән саубуллашам һәм инде бәйрәм булсын өчен нәрсә кирәк? Әлбәттә, җыр кирәк. Берәүгә дә сер түгел, безнең кызларыбыз җырларга да, уйнарга да, эшкә дә бик оста. Кызлар сездән бүләккә җыр. Мин саубуллашам. Очрашканга кадәр сау булыгыз. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Олыларны олы итә
диләр, шинелен салган диләр. Шинелен салса да солдат гадәте калган диләр. Шинелен салса да солдат гадәте калган диләр. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Әллә каян күренеп тора солдатта булган диләр. Безнең татар кызы шундый инде ул гасырлар буена кирәк вакытта назлы да була белгән, кирәк вакытта кулына корал тотып илен якларга да чыккан. Инде шушы урында барыгызга да бәйрәм кәефләре теләп сау буласыз. Хай шушы кызларның, хатын кызларның сабырсызлыгын, Әле бит безнең киләсе тапшыруыбыз турында бер сүз дә әйтелмәде. Киләсе тапшыруыбызда безнең шушы ук егетләр, шушы ук кызлар алдында хатын кызлар эшен башкарачаклар. Димәк, кызлар бүгенгенең үчен алачаклар. Бөтен серне дә шишеп бетермик. Менә хәзер инде сау буллашсак та була. Инде хөрмәт тамашачылар, киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.